Сәлем! Дуслар, ничек ойлайсыз? Дөньяда булган барлык кошлар да очам икән? Канатлары бар бит, димәк очалардыр. Ялгышасың, Галим. Без пингвиннар очмый торган кошлар исемлегенә керәбез. Мондый канатлар нәрсә өчен соң сезгә? Канат төзелеше менә шундый булганга күрә, пингвиннар бик яхшы йөзә. Шума. Менә кызык! Белмидем. Безнең турында икенче факт сине тагын да шаккаттырыр әле, Галим. Бик яхшы йөзсәк тә, күмәк җыелып торганда беребез дә беренче булып суга керергә теләми. Хәтта берәр пингвинны суга төртеп төшерә алабыз. Сез шундый шаян икән. Бу күбрәк курку белән бәйле. Чөнки суда йырткыч җанварлар булырга мөмкин. Гомумән без 500 метрга кадәр тирәнлеккә чумып, су астында 20 минутка кадәр кала алабыз. Шулай итеп, үзебезгә ризык табабыз. Балыклар һәм кальмарлар тотабыз. Су астында ничек шул кадәр озак тора аласыз? Бу бик кыендыр бит. Безгә читен түгел, чөнки тәнебездәге май, каурыйлар бик калын һәм алар су үткәрми. Бер-берегез белән ничек аралашасыз? Төрле авазлар һәм хәрәкәтләр ярдәмендә аралашабыз без. Гәүдәбез бик сыгылмалы. Кычкыру, сызгыру һәм башка төрле авазлар чыгара алабыз. Нинди кызык! Сез бит бик күп төргә бүленәсез бугай. Пингвиннар 18 төргә бүленә. Иң зур төр император пингвины. Авырлыгы 50 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Иң кечкенәсе кече пингвин. Ул 2 килограммнан да җиңелрәк була ала. Үзегез турында гаҗәеп фактлар белән таныштырдың. Рәхмәт сиңа, пингвин!